Кадерле Мәрсия, улларым һәм кызларым, кадерле әби, бик сагынып сезгә хат язам. Сезнең хатларыгызны алдым, бик шатландым. Монда көннәр бик салкын. Көн сайын буран, әче җил, окоплар кар белән тула. Күпләрнең колаклары, борыннары ышый. Ашарыгызга бармы? Авылдан кемнәр сугышка китте? Монда сугыш каты. Җирне астын өскә китерәләр. Без Мәскәү янында сугышабыз. Немец бандитларын Мәскәүгә кертмәс өчен башта көне-төне сугыштык. Бик күп иптәшләр шунда үлде. Мәскәү юлларында катып үлгән немец гәүдәләре, җимерелгән туплар, танклар. Минем яраланган кулым сызлый, ләкин зарарлы түгел. Безнең исән кайтуны теләгез. Балаларның бәхете булса, исән кайтабыз. Сезне барыгызны да бик сагындым, бик күрәсе килә. Хатлар языгыз. Хатларны алсам, бик күңелле була. Авылдагыларга да сәлам әйтегез. Сугыштан хат язучы Сәфәргалиев Нургали, 1941 ел, 21 декабрь.